Her vaqtdagi şəbiyik tatar tilində isənmisiz deb dəşəm sizə min Gülnaz Səfərova. Atına axırı jetdi demək, nəticələr yasar vaqt. Kimlər hit paraddan düşüb qalğan, qaysıları üstəlgən. Əydəgiz birgələb aşıqlayıb. Şulay uq bugünkü hit parad barışında tağın bir qiziqlığına temani qo'zg'atıq hələ. Artistlar o'z g'umurlarında ko'pmi jir boshqara. Jirli da jirli, jirli da jirli. Әбидіне шушы jir tekstlарын nishik iste qoldirib bitirirgan. Eng muhim momentda jir so'zlari unutilsa, nishlarga? Әйдәгіз o'zlarindən so'rayıq. Hit paradni yesh boshqaruvchi Almaz Hasanov bilan boshlab jibaramiz. Almazning hali tekstlarni iste qoldiruv kabiroq problemasi yo'q. Chunki uning nibara bir necha jiri bor. Endi borli-yo'qli 3 kupletni nechikda bo'lsa esingda qoldirasan. Tinglaymiz. Yaş kurrem seni düşlerimde, Қолын сузып миңа киләсең, Үткәннәрне уйлап моңсуланып, Искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, Искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган. Минем белән тиңләп башкаларны чагыштырып гомер кичәрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, Белмим инде, белмим нишләрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, Белмим инде, белмим нишләрсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сабырлыгын сорап Худайымнан, туктатмадым киткән чагында. Җырларымны минем тыңлаганда, сагынырсың тагын да. Җырларымны минем тыңлаганда, сагынырсың тагын да. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген жаннарыма сагыш уты булып ягылган.
барлығың бүгін жаннарыма сағыш отты болып яғылған сағыш отты болып яғылған барлығың бүгін жаннарыма сағыш отты болып яғылған Хит-парадның 14-ші орнында Ризат һәм Зинира Рамазановлар. Бу парда жер текстларын ұзақ ятлаушы Ризат екен. Кайбер вакытны сәхнәгә чыккан ул хәтта җыр сүзләрен онытып җибәрә. Ул вакытта башына нинди рифма сүз килсә, шулай итеп ерып чыга икән җырны. Бер тапкыр ул мәсәлән Илһам Абы Шакиров репертуарыннан Идел буе каеннары җырын башкарган. Беренче куплет әйбәт кенә барган, ә менә икенчесе онытылган. Ризат әлеге җырны үзенчә тәмамлаган. Булай дип җырлаган ул аны. Мин кояшка таба, таңга таба, яз түренә таба юл алам. Кышлар бирәк салкын килде быел. Имәннәр дә хәтта корыган дип җырлап бетергән ул. Инде хит-парадта Ризат һәм Зинира Рамазановлар бердә ялгышмый Сиреннәр дип исемләнгән җырларын башкарыр. Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта биклен. Кіріп ятасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ардырды. Не, Зинера қойтқан бет? Қойсы Зинера? Ғазим Мабыр қызы, жыршыға оқу қозанда. Ерте қатырлайым яны? Николап, собайында отыра? Гитарың олда киттік. Сан киттік? Tanıştık biz senin bilen isteme Yol boyunda uzken aksirinler ana izleri Bule gittin şeşeklerin isteme yanımda seni var yanımda Sevlen tolu köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan apar sirinler yanımda seni var yanımda Sevlen tolu köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan apar sirinler Күрәсеңме ирекәме сириннәрне Шәшәктә быелда
Biz yaratkan appak siriner yanımda seni var yanımda Siyu bilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bäxtike Biz yaratkan appak siriner Bulgan iken bulganı bäxtike Biz yaratkan appak siriner Biz yaratkan appak siriner Әміне хит парадның 13-ші орынын алып тұручы жыршы Рамил Аймаддинов жыр сөзләрен бик сирәк кенә оныта икән. Ә онытканда нишле дип уйлыйсыз? Исендәгесен, ягъни беренче куплетін кабатлап җырлый. Хит парадтагы «Авылыма кайттым» җырында исә Рамил әле бер тапкырда ялгышмаган. 3 куплетін дә бик әйбәт беләм дип сөйли ул. Кайттым әле туган авылыма Искә алып мәктәп елларын Саф хисләргә тулып балачакның Шаянлыгы үткән юлларны Saf hislerge Tulup balaşakның Şayanlığı ötken yollarını Qayttım əli Sağlıp qayttım əli Kötəm mini büdrə Yükeler bal kırtları Kulğan şeşekleri Kuş hislerin sipip irkeler Альбина Апанаева исемле җырчыбыз җыр сүзләрен көе белән бергә истә калдырырга киңәш итә. Андый вакытта ничектер тизрәк истә кала һәм уныттым дип уйласаң да җырлаганда барыбер искә төшә ди ул. Шуңа күрә сез бер кайчанда Альбина Апанаеваның сәхнәдә дип калганын күрмәссез һәм ишетмәссез. Хит парадта исә ул моңлы хатирә дип исемләнгән музыкаль композициясе белән 12-нче урында. Sağışma jırınada Yaktı nurlar Mыңнар bulup kolada Мәхәббәтінің izləri жанарында Жыр болып, мың болып Ufuklarga uçsun hislerim Жылы яңгыр болып яусын жиріңе Sağışta yuata Barır yollarımını yaktırıta Yürekteki mыңlı hatire Yar sularım Köpten unutulgan Rahmet deyip olgan Музыкаль койма хит парадын алга таба дәвам итеп 11-нче урынга күчи. Ә биредә безне Илназ Бах каршы ала. Инде Илназ Бахка җыр сүзләрен истә калдыру бер дә авыр түгел. Чөнки ул күп җырларның авторы үзе.
Ләкин кайбер вакытны сүзләр онытылып китсә, Илназ бер дә аптырап калмый. Ә моменталь рәвештә шул рифмага туры килерлекләрен уйлап чыгара икән. Сүз Илназ Бахның үзенә. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Елмаюың кояш нуры, борчуларыма дәва. Ник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда кулагыма. Йөрәк күлгә әйләнә бит, сулар сип ялкынына. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара. Хит-парадның беренче унлыгын Ленар Яшин башлап җибәрә. Ленар Яшинның да бер кайчанда җырларны ятлап утырганы юк икән, чөнки ул аларны үзе яза, үзе уйлап чыгара. Ләкин менә сезгә бер кызыклы гына факт. Оппа, нинди кыз бала җырының 2 текст версиясе бар икән. Һәм шуңа күрә дә Ленар сәхнәгә чыккач, аның башында гел шушы 2 версия бутала ди. Мондый вакытта аңа залдан кычкырып сүзләр әйтеп җибәрүче кызлар булыша икән. Ленар Яшин, рәхмәтле сезгә. Бик рәхмәтле. Язмышыма рәхмәт укыйм, очратканга сине юлымда. Бәхетемне читтән эзләмәдем, ул бит минем кулымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр кайнар йөрәгеңә, күпме караш назар сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашына. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Яраткан җырчыларыңны телевизордан гына карап утырма. Килеп күр, кушылып җырла. Музыкаль каймак концерты. Ринат Гыйльфанов, Риза Синирә Рамазановлар, Ильвина Сөләйманова, Ришат Фазли Әхмәтов, Ландыш, Илсия Бәдретдинова, Әлфинә Әзгәмова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 14 октябрь, Филармония, 297-43-77. Сез яраткан татарча солянка! Динә һәм Рафаэл Латыповлар, Эльмира Сөләйманова, Иркә, Ләйсән Гимаева, Илсия Бәдретдинова, Хәмдүнә Тимергалиева һәм тагын танылган җырчылар. 15 октябрь, Яшел үзән. Горький мәдәният йорты. 422-81. 17 декабрь, 17 сәгатьтә, 17 татар җыры. Пирамида.
хит-парадны санаулы дуслар дип исемләнгән җыр белән дәвам итәбез. Башкаручысы Фирдус Тимаевның кайчанда булса сәхнәдә җыр сүзләрен онытканын күргәнегез бармы? Минем юк. Ә бәлки ул моны ничектер халык сизмәслек итеп кенә үткәреп җибәрә беләдер. Әнәрсә онытылган сүз урынына Нурлат вперед яисә Мишельләр дип кычкырып җибәрсә, беркем бер нәрсә сизмәячәк. Мин тагын шунысын әйтә алам, Фирдус Тимаев ул сәхнәдә онытылып, каушап, кызарып һәм уңайсызланып кала торган җырчылардан түгел. Молодец, Фирдус, молодец. Тормыш итү җиңел түгел, тормыш куласа, нишләр идем яннарымда дуслар булмаса, көннәремдә нурлы кояш, төнемдә ай, җилдә җилкән кеш, җилкән син ул дускай, дуслар була бу тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дуслардан гына, җанны сыккан кырау сукмый үзгәр битесе, дусты булу кешне булу, нәкмездәй тесе. Birləşdirmi bizdə байлык, бәйләми маллар, кайын шатлыклар, бүлешеп тартылган жаннар, күпче бәлкә бирешмәдек, без бит иракылар, кылышы калкан булабыз, калса якылар, дуслар була бу тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дуслардан гына, җанны сыккан кырау сукмый үзгәрми тесе, дусты булу кешне булу, нәкмездәй тесе. Мөнир Рахмаев җыр сүзләрен онытамы? Онытса да, аны үзеннән башка беркем сизмәячәк. Мөнир шунда бер куплетны хит 10 тапкыр җырлап кабатлап торсын. Мин мәсәлән аның гомумән нәрсә җырлаганын тыңламыйм. Иң мөһиме аның тышкы кыяфәте. Ул ничек селкенә, ничек хәрәкәтләнә, ничек бии, шуларны күзәтәбез. Шулай ук тиз ритмлы музыкасы булса, Мөнир Рахмаевның көчле энергетикасын тою да җитә күпләргә. Мөнир Рахмаевның хит-парадта да җырлавын тыңлап карыйк әле. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шалы дәртә яшьлегемне һич җибәрәсем килми. Ияреп яшьлек картыннан күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картыннан күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Популярлар исемлегендә Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмов та бар. Булат җыр сүзләрен бик тиз ятлый һәм узакка исендә калдыра икән. Нәрсә инанды? Ләйсән белән җырланган бер 4-5 дуэт җырны исендә калдырмаска. Ә менә 200дән артык җыры булган Гимаевага бу яктан авыррак. Бер тапкыр Ләйсән сәхнәгә чыкканда, җырның 2 генә юлын башкарганда, калган бөтенесен оныткан. Нәрсә булгандыр миңа? Башымнан бөтен нәрсә чыгып югалды. Бүтән мондый хәлләр кабатланмасын дип уфтана Гимаева үзе. Ә хит-парадталар елмайышып, гашыйк булып, парлашып мәхәббәт турында җырлый. Хәтта бу җырларына төшерелгән клиплары да бар. Карыйбыз.
шифа табар күк Соң мәртәбә Соңғы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемдә Соң мәртәбә гүя уталды Соң мәртәбә Соңғы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемдә Соң мәртәбә гүя уталды Соңғы тапқыр ғашық болуымны Сине күргәч кенә аңладым Тик соңгысы булсын инде диеп Мәхәббәтем шулай сайладым Соң мәртәбә Соңғы тукталышта мәхәббәтем Сиңа тукталды Сине күргәч кенә йөрәгемне Соң мәртәбә гүя уталды Әкрен-әкренләп музыкаль кайма хит парадының беренче бишлегенә якынлашабыз. Хит парадының 6-нчы урынында Мурат Гайсин. Элекеге ретро җырларны яисә халык җырларын җырлап бирергә кирәк булса, Мурат аларның 90%-ын яттан белә икән. Һәм шулай ук үзенең баянында да әлеге көйләрне уйнап күрсәтә ала. Җырчы кеше гомумән сәхнәгә чыкканда бөтен яктан әзер булырга тиеш. Күлмәге үтекләнгән, җырының сүзләре ятланган булырга тиеш дип саный Мурат. Әйдәгез әле, карап карыйк әле, Муратның күлмәге үтекләнгән микән? Ашыкма, бер үк ашыкма, хаталанма син Мине таптам, аннан жаның хафаланмасын Баса күрмә, таптам ашып, каваланма син Мине көйдереп, үзең дә яныма син Ашыкма, бер үк ашыкма, хаталанма син Мине таптам, аннан жаның хафаланмасын Баса күрмә, таптам ашып, каваланма син Мине көйдереп, үзең дә яныма син Külme, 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 külme Minim hislerinden Minim hatalarını kişir kilse eğer kışlarından Kilmi, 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 kilmi ki yine biriksin Bulgana şu zarımınların şayan jillerge silersin Anla minim hislerini Eşli kurma benim hiç birisi Tınla, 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 tınla yüreğinin girişi Yukarılarını tınlama sen tınla canımı Gaybet ciline orala süygen yarını Tatlı süzlü yalgaşığa suzma kolunu Yuvalta kurversi evle yollamana Külme, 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 külme Minim hislerinden Minim hatalarını kişir kilse eğer kışlarından Kilmi, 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 kilmi ki yine biriksin Bulgana şu zarımından şayan cillerge siyersin Музыкаль кайма хит парадының беренче бишлеген ачык дип игълан итәбез. Һәм бишлекне җырчы Вадим Захаров башлап җибәрер. Вадимның бер кашанда кулына кагаз тотып шигырь ятлап утырганы юк икән. Ул җырларны җырлый-җырлый истә калдырам дип сөйләде. Ә җырлаганда туктап калуга килгәндә бер тапкыр аны Самара өлкәсендә мәчет ачылышына чакырганнар. Вадим барган һәм җырлыйм дигәндә генә кинәт мулла азан әйтә башлаган. Аннары Вадим кабаттан җырларга керешкәндә аппаратурасы сүнгән. Тәки ул көнне җүнләп җырлап булмады. Әллә крәшин булганга шулай килеп чыкты инде дип елмая Вадим үзе. Вадимны рәхәтләндереп хит парадының беренче бишлегендә җырлатыйк. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтты
deyip uylap koygansındır. Jiller kağılsa da terezge algansındır enkey şeylerini kaynarlatıp nişe mertebe küttürmesek iyiydi enkeylerini ernimesin eli canları kaytı gayde kaytıp suyundurik bəxtlərgə bular savabı. Әминсізге түшірен, бүгін біз хит парад барышында жыршыларының жыр сөзлерін нешік исте қалдыруларын сұрашабыз. Міне, мәселен, көплеріміздің яратқан жыршысы Гүзел Уразова үшін элек жыр сөзлерін исте қалдыру бик зор проблема болып тұрған. Сәхнеге шыққаш ұнытмамын мекен деп бик қаты бұршылған ул. Һәм хатта өзігіне көре тұрған жерге жыр сөзлерін язғалап та қоя тұрған болған. Инде хәзер бір үк жырларны 100 тапқыр башқарып, елына 150 концерт қойып, Гүзел әлеге жыр сөзлерін мәңгі ұнытылмаслық етіп башына кірткен. Хатта түрлі уятып сұрасалар да, мен бұл жырларны бір хатасыз башқарашақмын дейол. Әйінді Гүзел фикірінше, жыр сөзлерін сәхнеде ұнытмас үшін тамашашыдан, тыңлаушыдан қорқырға ярамай. Өзіңні иркен тұту керек дейол. Гүзелнің өзін хит парадта жырлады. Бу атнада Гүзел Уразова 4-ші. Ошрағанысың біргенім, бәхеті бүлі гитерге, ашып күңіл пәрдесін, яғымылы етіп дәштін. Кеші яныма, қолыңны бір қолыма, мәңгі сендейіп яшармын нұр себеп юларыңа. Кеші яныма, қолыңны бір қолыма, мәңгі сендейіп яшармын нұр себеп юларыңа. Сен көгләрінің йылдызы, күннәрімнің аязы, назға толып йөрәктә қушылды сенің күйге. Кеші яныма, қолыңны бір қолыма, мәңгі сендейіп яшармын нұр себеп юларыңа. Кеші яныма, қолыңны бір қолыма, мәңгі сендейіп яшармын нұр себеп юларыңа. Яшигәле куанып, иң бәхетле бар булып, мәңге китмәсен, сөюеп шишмәсәк. Хит парадның бірінші үшлігін башлап жіберуші, еш кенә башқарушы Дилия Әхмәтшин үшін жыр сөзлерін исте қалдыру бір қашанда проблема болмаған. Ул татар тіліндегі жырлар біле бір рәттен рус, инглиз, грузин, француз һәм итальяншаларын да бик тиз исте қалдыра һәм жырлы екен. Сіз Дилия Әхмәтшинның «Шын сию» деп исемләнгән жырын исте қалдырға үлгердегез мәле? Әлеге жыр хит парадта инде 5-ші атнасын рәттән яңгырый. Татлы хисләр бизәделәр күннәремне. Син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне. Без бергә мәңгегә, син һәм мин, янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шын сөю. Юлыбыз бер булыр диеп мин юрадым. Шул сукмак
birge atladık. Biz birge мәңгіге sen һәм мен янып көю жаным дию бұл біздің күткен шын сүю. Эфирда музыкаль койма хит парады һәм икенче урын. Икенче урында Ирке. Ә менә Ирке борчылганда җыр сүзләрен оныткалы икән. Шуңа күрә игътибар иткән булсагыз, ул үзенең сольный концертларында җыр сүзләре тезелгән ноталар өчен махсус җайланма чыгарып куя. Һәм кирәк булганда җыр сүзләрен оныткалаганда аларның тәртипләрен килеп карый. Шушы алымны, мәсәлән, бик уңышлы гына җырчы Салават Фәтхетдинов та куллана. Инде сүз хәзер Иркәнең үзенә. Сандугач тау тирәгендә маңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак-еракларга киттеңме әллә очып, әллә очып. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Сандугачым талларда менәр идем айларга, айларга. Сине көтеп яна йөрәк кайларда, син кайларда, син кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Хит парадның беренче урынына менеп җиткән Лилия Хайруллина исемле җырчыбыз хәтеренең бик начар булуына зарлана. Шуңа күрә ул җыр сүзләрен бик озаклап кына ятлый икән. Ә ятлау урыны машина булып чыкты. Димәк, роль артында җырлый баручы бер чибәр генә кызны күрсәгез, игътибар белән карагыз. Бәлки ул Лилия Хайруллина булыр. Артларымнан йөреп туйдырдың син. Син бит миңа дошман шикелле. Юк кирәк мин чыкма юлларыма. Яратуың синең икеле. Очрашулар кирәк дип әйтәсең, дип әйтәсең. Канаса да тирән яралар, яралар. Ничек кенә үзем теләсәм дә, якын булмас безнең аралар, аралар. Очрашулар кирәк, очрашулар кирәк, очрашулар кирәк. Салкынайып киткән араларны бозган иде синең хыянәт.
Күпләребез шигырьләрне мәктәптә генә ятлыйбыз да, шуның белән шул битте китте. Ә менә җырчылар гомерләре буе ятлый, исләрендә калдыра. Инде аларның җырлаганын тыңлап телибезме, теләмибезме, безнең дә башыбызга җырлар кирип, сеңеп кала. Инде бу атнаның иң популяр җырларын тыңладык. Мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булаша алам дигән сүз. Исән сау булыгыз.